Akdaşa erişiz beraber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü enne Muhammed Resulullah, Eşhedü enne Muhammed Resulullah. Hayya alel felah, hayya alel felah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Dünya eli uyanmagan, qışqırttangan, жерде ismi, şişmesi var bulganmagan. Şul şaq kişi suğa kelgen, şifalı, sof, don suna. Балаларын юындырган, авырса да кайсыгына. Ышанышы, үмітләре, шунда булган бөтенесе. Әйтерсең дә күңелендә, таң суында юган кеше. Туган авыл, туган жер, туган туфрак. Күңелнең иң түренә урнашкан иң кадерле изге сүзләр бу. Тәүге тапкыр тәби басып атлап киткән чиремле урам топраклары, таң аткан мәйләрдә аксу томанга уралган су буйлары, сандугачлар кунып сайрап тау тирәкләре, урман кырлары, яланаяк йөгереп үткән чыклы болыннары, шилтерәп аккан чишмәләре, бөдрә каенлы урманнары, хуш исле шомыртлары, юкәләре, гомере буена һәр кемнең күңеленә сеңеп кала. Бәйрәмне ачу өчен, тәбрикләү өчен сүзне Түрештә туып үскән Мөслим районының мактаулы гражданины, районның ветераннар советы рәисе Низамов Илгиз Хафизовна бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар. Ираклардан кайткан туганнар, кардәшләр, якын итеп килгән кунаклар. Барыгызны мен үзебезнең Турыш авылының 100 еллык белән тәбрик итәм. Бу бик зур тарихи вакыйга. Узган гасырның башларында авыллар күченү процессы башлана. Һәм ниһаят менә 1921 елда Күбәк авылының бер төркем 35-40 яшьлек Ыңгырдай иратлары шушы урында җирлек табып күченергә уйлыйлар. Булар нигездә берничә нәсел аруны берләштергән гаилә була. Һәм аның башлангычы менә шушы без бүген җыйналган чишмә башыннан башлана. Һәм инде ниһаять 1924 елга авылда 46 йорт хуҗалык гаилә исәпләнә. Туган ятларына кайтабыз дип, авылдашлар яза хатларын, Иракларда сагындыра икән,
Туган авылың, туган ятларың. Туган ят сандык, зәңгәр күл өстендәге сырмасы, сандыкта яткан сөлгеләр, һәр кайсы бер җыр башы. Турыш минем туган авыл, байтак гомер торган авыл, сирәк андый урман авыл, сагындыра торган авыл. Турыш минем туган авыл, әткәм сыман авыл, шатлык кайгылары белән йөрәгемә сыйган авыл. Babam гомер сөргән авыл, җәбер зулым күргән авыл, күркәм кешеләре белән тарихларга кергән авыл. Турышыма бурычлымын, тормышымда горурлык ул, авылларның авылына һәйкәл булып торырлык ул. Шушы көннәрдә, инде узыбрак та китте, әткәем Мирзаһидка 100 яшь тулган булыр иде. Шигырь шуңа багышланган. Бүген сиңа 100 яшь инде. Йокың тынычмы әткәй? Караңгы җир асларында бик куркынычмы әткәй? Рәхәт түгелдер, ләкин җаның тыныштыр. Җирдә балалар калдыру үзе изге бурычтыр. Бурычларын күп үтәдең. 9 ел йөрдең читтә, синең аркада туган ил шикләре калды биктә. Бүген сине искә алып, дуга кылучылар бар. Нигезеңне таркатмыйча саклап торучылар бар. Әле сине оныклар да ялгышмыйлар, таныйлар. Бер кайчанда карт бабай дип искә алмыйлар. Әлмәт актан тора йортта, синең истәлек булып, без киткәчтә мәңгелеккә син калмассың унтылып. Ни кызганыч, сезнең чорда авылда авыр иде. Кешеләре тырышлар, җитмәсә сабыр иде. Кайтып күрсәң авылны син хәтта танымас идең. Чырдашларыңнан берсен дә izlab tavalmas idin. Yollar asfalt, gaz yağabız. Untuldu pişen utun, ilik şular alaydı, avuldaşlar bir utun. Onun bir hocalık kaldı. Mektepte yok, kibette. Aya konsert ya tiyatr, haramiler kilipte. Seni unutmayacak ki. Yaşın uzsa da yüzünü, yukka çıkarmıyoruz әлі, sen üzügen nigizini. Avul bilen yaştaş idin. Onun da müşkül haller. Ol da gitse мәңгелеккә, kim gire onu jäkler. Yarı yeli, biz var jirde. Aytkalap yürüşüler. Avul bitti digen şakta, ona jan ürüşüler. Olayğına tügül, avul saklap, bulmaslığın anlayız. Nihalitik başka şabit, bir nihara anlayız. Мәңгелек yurtumuzda da yazsın aytıp yürüde. Nasip bulsun cennetin de birgeleşip yürüde. Yarda tallar yıklый arıqtalıb, jildə izrəb qalğan sulardın, say güllərini dirən uyğa salıb, Vasil abidin zata barma jırın uynay, mücahid tınlıq tın qalıb. Özünün Şəmmət oğluna əli asfalt yol salınmagan. İndi Robertimiz mərhum. Bizning tilak Robertqa cennetdə bulsun onun uğrunu. Bik zor rəhmət ona. Tağın kildim mücahidnin xorrasının duruşuna. Bir uçraşıp silaşırga, hal ahval bilişirga. Siz her şak ko'ngil turunda yi aziz turishlarım. Sizga kelsam isga tusha o'zimning ilishlarim. Sizda menga bek qadrli yashim sizni sog'inib. Qaytasim kela turishga bulbul kabi qog'inib. Turish g'odiy avul tugil, shoirlar tug'an avul. Zir bilan da, shi'ir bilan, mung bilan to'lg'an avul. Xorrasibizda shushunda turishning mung sog'ishi. Turishda mung'liroq bo'g'ay, umrlarning og'ishi. Turishning sanduqashlari tollarga qo'na atırsın.
Sandıqaçlar sayrı dursun, şairler dua dursun. Başqalarga örnek bolsun işlegen bir işigiz, uçraşıgiz, görüşigiz, bar şaqta turuşigiz. Sizge tagın nindigine iyilik kılayım iken, elle indi min de sizden ulağız olayım iken. Hayırlı gün hürmetli rayondaşlar, hayırlı gün hürmetli turuşçular, hamindegim men özlerinin turmuşların turuş bilen beylegen kişiler, indi bunda etileri, enileri, ebileri, babaları, kiyevleri, kilinleri şu avuldan bulgan bizden rayondaşlar, hamindi yaptaşlarımız, Müslüm rayonundagı iň motor avullarının birisi, ol içinden de turuş avulu, çünkü indi anın avulun tüzüklüğü de, avulun jinaklığı da, onun orman içinde urnaşkanı da, hamindi anın halkının tırışlığı da, ol indi baribir şu avulunu birleştire, hamindi elekigi bizning o'zimizni o'sgan vaqtda o'xshashunda hunar olarga, ishga үйренirge mümkünlük berdi. Şundan da turuşta o'sganda o'zimizda endi pishanga da yurdik, o'rmon ichinden de yurga үйренdik. Orbada pişen yerge de үйренdik, malda küterge үйренdik, sıyır kütüğü bolsunmu, sarık kütüğü bolsunmu, oy sayın doğru kile turgan idi ol. Umartasında qaradık, her ihatada indi bunda umarta qırtı var. Hem indi turuşka kelip, bir umarta qırtıdan şaktırmasan, ol indi turuşka qaytdan gibi bulmay turgan idi. Şuna da indi, onun her bir ihatasına kirsen, onda indi işke canım berip, işley turgan kişiler, hem indi şu avulunu yarata turgan kişiler yaşayy. Şuna da biz barlık turuşçularga bik zor rahmet etesi kile, özümüzün ebi babalarga, etilerge, enilerge rahmet etesi kile, işke öğretken için, bu avulga rahmet etesi kile, işke öğretken için. Hem indi köp güne bizning yazıcılarımız şu yerlikke kelip, ilham alıp kiteler idi. Hem indi mine köp yıllar bizning yazıcılarının bir türkün bulup kelip, şu Harra Çeşmesinde ziyaretka kelip, özlerinin yakınları bilen, özlerinin kalemdeşleri bilen aralaşu, alarga bir ruhi dert bire turgan idi. Şuna da biz indi turuşning mine bugün günde de şuşunday sifatlı bulup saklanıwına, anda indi halk yaşawına biz rahmetlibiz. Şuna bik zor rahmet eskile halkka, anasın avul jirligi başlığına, hem avul jirligi sovetine rahmet eskile. Bugünkü şarany uyuşturup yanıp kiyip yürgen İlgiz Xavichga, Etiga, hem indi Qaramalı medeniyet yurtuna, hem kimler şu şarany uyuşturuga yardam kirtkenler, barçagızga da bik zor rahmet sözleri jitkiresibiz kile. Kileçekte de men şay birden bulup, birge bulup, hem şunday mine avullarımızın uranları tulup tursun idi. Hele kişegine kişten qaytkanda da uran gürlep turaydı. Şuna da kileçekte de şunday avulumuz motor bolsun idi. Onda qaytarga bizning kişilerimiz bolsun idi. Hem şu negizlerini saklawçılarımız bulup tursun idi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hürmetli turuşliler, qaytkan qonaqlar, bağlar, umumen şuşu meydanga jiyilgan bar halk. Sizni barıgızna da şunday ko'rkan bayram avul kuni turuşning 100 yıllığı bilen ihlas qutlayım. 100 yıl bir qarasan, ol endi umumen Uyut tarixinde, dünya tarixinde belki indi zor çır değildir. Lekin indi avulga kelgende, şuşa jirlikке kelgende, bu tiren tamirlari bilen bik yirakka barıp tutaşa turgan, bir neçe buunni beyli turgan, bik zor voqea hem bik zor bayram.
ята ул апаларның әтірдәтіп еш жағын уйнасын егардыншы из тағын Bugün çıkış yasauşlarını da eğer qarasağız, əbilərimiz var idi, şulay idi, bulay idi beyteler. Ne kadar ağıl, tuğan nigiz terbiye birgen, kişi itken, ilge layık kişiler bulup üstürgen, terbiyelegen, hem halka hizmet edediğen, ol kızlar bulup yetişken, balaları, Turuşka beyli yigitler kızlar. Kuvanış. Bugün indi köplerinin birige qaytuğı tağın bir mertebe. Nigizi indi yuğalsa da şuşa jirge kireylenip qaytuğ. Eligi jirge bulgan жылы münasebetinin, eligi jirinin kirekligin, eligi jirinin көңілге жетмегенлигин rastlay. Мәгълүм чыгымнар да тотылды инде. Безгә инде спонсорларыбызга зур рәхмәт әйтеп үтәсебез килә. Инде менә хәзер Турыш авылына кайтып төпләнеп яшәүче безнең Муллин Исмаилга рәхмәт әйтәбез. Шулай ук менә хәзер яңа үй җиткереп килә. Самбалов Мулланур авылдашыбыз. Ул да безгә бик зур ярдәм итте. Шулай ук бик күп турышлар шушы бәйрәмне үткәрергә үзләреннән әзме күпме өлеш чыгардылар. Шуларның ярдәм нәтиҗәсендә матур бәйрәм яшәп килә. Менә бик матур гына уза. Халык канәгать. Orman türlerinden akıp çıkan, şuna isim tapmay turmuş. Turmuş o'zi isim qo'shqananga odigina aytib, tur inish, tura-bara turish bo'lib ketgan. Yashil yorga avul to'plangan, shul yorlarga qaytib kumush sudan soviy shag'in izli ko'p bandan topa olmaylar. Men de topa olmadim. Sular urli hamon turgarak, xatirlarning yiroq turinarak, avuldoshlar bilan birgalab barib kiram o'rmon turlarına. Tur inishda yaproq tervala. O'z-o'zingni tanimaslik bo'lsang, ol shaqlarga qaytib yurmada. Mücahid, İngilizman iskanigız, gelirler mi?
Килеу генәмесең, парасыбы, нигезеңдә бүген яңалык, яңа йорт салып куйды сеңлем, карап тора халык дан кылып, үзең кебек мәгърур булды ул йорт, тирә-ягы чәчкә, алмагач, күбәләкләр булып кайткансыңдыр, шагыйрь булып кайта алмагач. Кергәнсеңдер әле өеңә дә, үткәнсеңдер аның түренә. Тәрәзәләреннән өскә урман, тәпәклекләр ачык күренә. Чишмәңә дә очып баргансыңдыр, күргәнсеңдер гүзәл бер эшне. Кара чишмәсе дип исем куштык, бизәп тора хәзер түрешне. Күңелкәең алдан сизенгәндер, күбәләкләр булып кайтасың. Чишмә бездән ерак түгел генә, ачык китап булып ятасың. Narot ostuna yitken yol taşlı tügel kumuguna, şul yollardan jırlar jırlap qaytım tuğan avlıma. Şul yollardan jırlar jırlap qaytım tuğan yağıma. Şul xatda tanış kişiler bek köp. Barıгызга да бек зур рәхмәт. Бу беренчедән безнең Түреш авылы кешеләре. Ул Башкортстан янында иң шундый бер авыл инде ул. Бу кешеләр турында Зөлфәт тә язды инде аның. Бу күпләр дә яздылар. Рәхмәт авылдашлар сезгә. Мин хәзер берәр җыр җырлап карамыйм. Ләкин әйтеп куйыш шул, мин җырчы түгел. Сез аны үзегез беләсез. Мин җырларга яратучы гына. Әхмәт, әйдә. Әниләрне исталыйк. Sağlarım çiğken açtı dişlerime keresin ağlasıysa görmek kiyip paratılımlar vurgensin dik sağlandım enkayım Şuranlardan yegirip ütkendir balaşağım Şırlap uzan uranlardan bitmek sağınıgan şağım Avuk uranın uzan yarmondan şırlar suzan Müngille yaşlık şağıma kaydık gelgendey bula Avuk uranın uzan yarmondan şırlar suzan Müngille yaşlık şağıma kaydık gelgendey bula Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar, avuldaşlar, hürmetli Türüş halkı, ilkan qonaqlarımız. İxlas көңілден sizden şu zor tantana bilen, şu bayram bilen tebrik etsim kile. Şuna da benim turmuşumda Türüş avulu indi ol bik zor orun algan jirlik. Nişek kene bulsa mena bik yakın olan Fakı yapa. Indi Fazdalavi orunları cennette bulsun, merhumlerden bulsun, bik yakın kişilerim. Şuna da benim turmuş tarixini Allah qarasaq, әнием бик авырлык белән генә инде мине тапканда, әтием шушы авылга килеп, Акыяпа белән танышып китәләр. Бәрәңге җыеп биргәндә, һәм инде беренче тавык шулпасын, икенче көнне Акыяпалар инде бер белмәгән кешеләргә төшеп, менә шундый киң күңелле кешеләр булып, тормышымда чыннан да бик тәрбиямдә, тормышымда үземнең шәхс буларак юл эзләүдә бу гаилә әлбәттә минем өчен бик
mərtəbəli orunda. Аларның балалары да заманауи инде, шулай ук мәрхүмнәрдән булсын, бик күп миңа ярдәм иткән кеше. Шуңа да мин аларга бик рәхмәтле. Һәрбер 5 баласына да чөнки нәрсәң дә авылда инде ул берсе штан юса, икенчесе ашарга пешерсә, өченчесе малын караса, ул менә шул балаларның тәрбиясен күреп, шушы тормышны күреп, хезмәтне яратып үскән балаларның берседер мин. Җәйтәбенә бик матур шигыре булды. Чынында инде урыннарыбыз барыбызның киләчәктә зиярат булса да, исән чакта аралашыйк, бер-беребезне хөрмәт итик, бер-беребезне яратыйк. Инде шушы авылга көч килгәнчә һәрберебез килеп, үз өлешен калдырса, киләчәктә Аллаһның рәхмәте ки, авылда яшәр, тормышыбыз да имин булыр. Һәм инде барыгызга саулык, сәламәтлек, иминлек телисем килә. Һәм инде шушы бәйрәмне оештырган һәрбер кешеләргә Илгиз Хафич инде 2 ел инде янып йөри, былтыр инде ул ковид аркылы була алмады. Шушы Илнур Нагимович монда җитәкче ул Җагит абый һәм һәрбер катнашкан кешегә мин рәхмәтләрем җиткерәсем килә. Бүген инде шушы авылда энем дә яшәп ята, гаиләсе белән. Шуңа күрә киләчәктә дә бергә булыйк, бердәм булыйк, бер-беребезне хөрмәтләп, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмнәр белән барыгызга. Узган гасырның 60-нчы елларында Россиянең ат казанган халык артисты, хөрмәтле авылдашыбыз Наил Аюпов үзенең дусты, хезмәттәше Хәлим Җәләй белән авылыбыз Түрешкә кунак булып кайттылар. Әйдәгез әле Хәлим Җәләй истәлеге белән танышып китик. 1963 елны мин дустым Наил Аюпов белән аның туган авылына җәйге каникулда Мөслим районының Түреш авылына кунакка кайткан идек. Мин авыл җегете, минем авыллар күргәнем бар. Ләкин мондый матур авылны мин беренче мәртәбә күрдем. Ул шул кадәр ыспай, җинак, кечкенә генә авыл урманның нәкъ уртасында. Менә ничек дип әйтим, сандугач ясы кебек утыра инде. Андагы урман, андагы агачлар, әйтерсең лә урамдагы агачларны да кисмәгәннәр. Анда имән, карама, юка, шомырт агачлары шаулап урам уртасында үсеп утыралар. Без инде кайтуыбызны билгеләп үтик дип, кеше шикелле өстәл артына утырмадык, авыл уртасында үсеп утырган шау яфрак ярган имән ботагына менеп билгеләп үткән идек. Менә минем әйб дустым монда, ул миңа ялганларга бирмәс. Без авыл белән таныштык. Анда бакча башыннан шундый кечкенә генә матур ине шагып ята. Табигать шул кадәр матур. Кешеләре шундый үзенчәлекле, шибәрләр. Бу авылдагы легендар Ислам Гали агай үзе генә дә нитра торгандыр. Аны бөтен Мөслим районы белә булса кирәк, беренче шул кеше очраган иде. Мин шул кадәр матурлыкка хайран калып, инде артыграк тәэсирләндем булса кирәк. Карале мен әйтәм, Наил дустым, сезнең авылда әле чын татар рухы яши икән. Мондый матур авылда туган кеше я шагыйрь булырга, я җырчы булырга тиеш мин әйтәм. Avuldaşlar, Хоррас Әюпов татар халкының күңелле шагыйре, халкыбызның бик яраткан сөйклесе, авылдашым, сабакташым. Ул гомере буе иҗатында туган авылны һәм газиз әнкәйләрне данлап җырлады. Чөнки авылны яратырга, Tilni, avulni soqlarga, ona sütü bilen kirgen barыбызга да, газиз әнкәйләр безгә шуны өйрәткән. Әйдәгез, Хорасның бер шигыре белән үзендә искә алып китик әле. Газиз әнкәй, кош тотардай булып, китеп барган чакта Мөслимнән, китеп барган чакта Мөслимнәрдән Алъяпкычың салып өстеңнән, җиргә җәеп намаз укыгансың,
Тілегенсің сен бізге, іскейлерін бүрік суытмасын, қойтарсын деп туған негізге. Ғазиз әнкей, ұлтютардай болып, қойтып барған шақта мүслимге, қойтып барған шақта мүслимгенерге, бала шақтағыдай, сен жетеклеп алып кеттің, енді одашмам. Қибыламны мен туған туфрағымна, башқа қибылаларға алмашмам. Ғазиз әнкей, көңіллерім жерсеп, жүрген шақта бүгін мүслимде, жүрген шақта бүгін мүслимлерде, иман сіңген туфраг үстінде, сенің жылың, назларыңны түйдім, сүйінішлеріңні, қойғыңны, кеткен шақта жерден орныңа қолдырғансың туған ауылыңны. Турышның 100 жыллығы ол Турышның 100 жыллығына түгіл. Ауыллар исемлеп, шиклеп билгенселер де, her bir ауыл bütün дүнияға қызмет көрсетті. Hem оның қаны, жаны, ұмтылышлары барысы да барлық дүнияға таралды. Міне біз бүгін тыңдап отырамыз. Ғажап бет. Мен ойлаймын, мұнда Турышны түзген, шуннан соң 100 жыл бойы яшаған, енді бұл дүнияны қалдырып кеткен кішілердің де рухлары шушындадыр деп ойлаймын. Çünkü ауылның барышы, тұрышы, яшайышы ғажап үркен. Мен 65 жылда район газетінде эшлей башлағым. Hem шушында эшләү шырымда бірінші мәртебе Турыш ауылы кішілерімен таныша башлағым. Оның ең біріншісі болды Лерон Гелфанов. Мен ниндидер жиылышқа doğru келдім. Партия жиылышы деп ағайын. Бұл уақытта колхоз зор еді. Ескі Қарамалда hem шоқ қаттым, шушы қадар ярсып, Шапаев кебек мені қылышны бұлғай ауылдағы іштегі кемшіліктеріне нешек кіші фашитала. Қап-қадай крестьян, саф татарша, бір нинди ялғышмыша, барлық кемшіліктерін көрсетіп шықты. Hem бұл оның білән түгелленмеді. Біз аны her vaqt aldığına barğan için yazaydık. Rayon jilişlarında da şunday çıkışlar yasaradır güldana. Hem men bir nerseni anladım. Adi kişiler turmuşunu olga iteriu için barsında şeyler. Hem alar bir qaşında şigenmeyler. Mine bir kızıklığına vakiga aytıp ötesім kele. Onu mena Nizam Fillisi söyledi. Traktör atılıp kayta, kış günü, tünle salkın kış. Hem Liran abi, onun tağın iki hizmetteşi lampa yandırıp, tünü boyu motorunu saldırıp, traktör motoru remontlar. Siz beni göz alına getire olasınız mı bugün kişiler? Katı salkında hem erten taң atıp, indi yaktırıla başlaganda traktör kuzgalıp işe gider. Mine nindi kişiler yaşı Turuş'ta hem yaşagan. Bunda aytildi kompozitör da var, iki şair de var, artist de var. Onlar da yurttan tuğmay. Onların kanları, canlarında mine şuşunday hizmet kişileri. Ağılını, turmuşunu olga jiberik dep yaşayan kişilerin kanı yaşay hem şulayda. Biz bu Harraz indi benim birinci dostum buldu. Onlar İlyiz, onlar Mücahit. Mine bu jigitler bilen men ömür boyu yaşadım. Onlardaki vicdan, onlardaki iyilik, onlardaki ilni yaratı, kişilerini yaratı bir koşunda bite turgan tuğum. Demek Turuş yaşayken mine bu sıfatlar onların unuklarında da yaşayacağız. Yaşasın Turuş.
Sizning kebek kişiler yaşarga tiyиш. Hem sizdagi turkem sifatlar taralırga, köşerge, yıraklarga taralırga tiyиш. Ижбах бақшасыдай güzel Turış авылы. Аның күренекле шагыйре Харраш Әйүповка карата күңелемдә туган хисләрне чагылдырган шигырьләремнең берничәсе. Turış. Bu авылда туып үсмәсәм дә, аның белән бәйле үткәнем. Килен булып төшкән нигеземдә бәхетле көннәрем үткәрдем. Гадәти бер авыл. Табигатьнең гөлләр үскән güzel кисәге. Җилләре дә монда йөзендә назлап, мәхәббәтен сөйләп исәдер. Алмагачлы бакчалары белән урман куенына сыенган. Таңнар сайын чиремле урамы кояш нурларына кыенган. Былбылларга илһам, моң өстәгән җырчы чишмә җанга ял бирә. Яшь киленнең пар чиләкләренә үз моңнарын салып җибәрә. Шелтер чишмә, назлы йомшак җилләр, җиләк исле урман һавасы илһам биргән. Җырчы, артист иткән, шагыйрь иткән Turış баласын. Бер кичкенә авыл. Урмандай бай, киң күңелле кызы, уллары, куенында үскән баласының йөрәгенә салган моңнарын. Дөньяга син сөяр өчен килдең. Дөньяга мин сине эзләп килдем. Эзләгәнем шөкер табып китәм. Харраш Әйүп. Дөньяга син сөяр өчен килдең. Урман суын, җирең якын иттең. Йөрәгеңдә шыткан сөюгелен күңел бакчабызга сибеп киттең. Язмыш йөген тартып, сикәлтәле авыр юлны илең белән кичтең. Сайрар кышлар, шылтыр чишмәләрдән күңелеңә җиргә сөю күчте. Дөньяга син хаклык эзләп килдең. Халкың яклап гомер юлын үттең. Үзең белән газиз туган җирнең риза бәхиллеген алып киттең. Син дөньяның улы булып килдең. Туган җирең изге кыйблаң иттең. Хәрф сайын моң саркылып торган шагыйрь дигән исем тагып киттең. Авыл башындагы чишмәләрдән башландык без чишмә төбеннән. Харрас Әйүпов. Харрас абый, авылдашым минем, нәселдәшем, якын туганым. Синең хакта булыр бу шигырем, синең хакта бүген уйларым. Харрас абый, сүзләрең хак, әйе. Башландың син чишмә төбеннән, җырлар, моңнар, шигъри сүзләр бәреп, чыккан кебек йөрәк түреннән. Агып киттең үзәнлеккә таба, инеш ярларына йылышып, алып киттең казаннарга кадәр, шул инешнең кайнар сулышын. Алып киттең күңелеңә салып, бөтен матурлыгын Turışның, башлангычы бисмиллалы булды, син башкарып чыккан һәр эшнең. Зарланмадың тормыш авыр диеп, көтеп яшәмәдең җай вакыт, әрсез алабайлар арасында артык тыйнак булдың кай вакыт. Үкенерлек эшләр кылмадың син, ялагайга әшнә булмадың, җилләр кебек шыңшып йөрмәдең син, гөлләр кебек шиңеп сулмадың. Күрсеннәр дип күкрәк сукмадың син, мәйданнарга чәчрәп чыкмадың, син шигырьгә тугры булдың һәр чак. Барган юлдан артка чикмәдең. Вәгъдә биреп антлар эчмәдең син. Иман сатып гомер итмәдең. Күп нәрсәне инде онытсаң да, онытмадың Turış икмәген. Харрас абый, кан кардәшем минем, нәселдәшем, якын туганым. Синең хакта бүген бу шигырем, синең хакта бүген уйларым. Син гомерең буе көй эзләдең, онытылган татар көйләрен. Син эзләдең гүя юкка чыккан татар авылларын, өйләрен. Мең әйләндең чишмә тирәләрен, инеш буен кат-кат урадың. Гармун моңын, авыл моңын эзләп, мең айкадың Turış урамын. Син борынгы моңлы көй эзләдең, тынычлыгың алды ул синең. Мең газаплар, мең михнәтләр чигеп, йөрәгеңнән таптың ул көйне.
Жырлар, мұңлар, шигъри сүзләр бәреп, шыққан кебек күңел түреннән, турыш шишмәсеннән башландың син, ургып чыктың шишмә төбеннән. Монда һәр көн кабат кояш ватар, асуланып атар кабат таң, шишмә булып бәреп чыккан идең, шишмә булып кайттың кабаттан. Тормыш көйле яисә көйсез чакта, бер көй бездән һичбер китмәсен. Ул көй туган авыл шишмәседер, күпләр өчен Харрас шишмәсе. Әссәламу алейкум. Хәерле көннәр булсын, райондашлар, авылдашлар, якташлар. Менә ишетәсездер, Турышның 100 еллык бәйрәме бара. Җырлыйлар, бийләр, сөйлибез, очрашабыз, нинди шатлыклы, бәхетле көннәр. Туган якларына кайтабыз дип, авылдашлар яза хатларын. Еракларда сагындыра икән туган авылың, туган якларың. Менә мин дә үзем Украинада туып, Турыш авылында яшәп, үсеп, бүгенге көндә Әлмәт якларында яшәп ятам. Үзем гомерем буена шушы Турыш халкына рәхмәтлемен. Монда чиста күңелле, саф әхлаклы, бик шәфкатьле, бик талантлы, эшчән халык яшәй. Бу авылдан һәр кайсы дигезебез булмаса да, һәр кайтуында якты йөз белән өлкәннәр дә, яшьләр дә каршы алалар. Туган нигезләр кемнәрнең бар бүгенге көндә туган якларына кайту, әти-әниләренә кайтуны бер дә кичектермәсеннәр иде. Туган якта, туган як сандык, зәңгәр күк өстендәге сырмасы, сандыкта яткан сөлгеләр, һәр кайсы бер җыр башы дип ишетәсез, ана җырчылар җырлый. Һәр тормышыбыз, һәр көнебез, тормышыбызның һәр көне бәхетле булсын. Шат булганына шөкер итеп, шатланышып яшик. Кабаттан әйтәм, Турыш халкы талантлы. Ул бик талантлары аның шул шишмә башы бик еракка ташкандыр. Динидә, менә әле Илгиз абый сөйләгән вакытта әйтеп китте. Шушы авылга нигез салганларның берсе булган Разиев Шайх Талиб бабайның оныгы булам. Оныгы дип әйтсәк, безнең кан туганлыгыбыз юк. Әмма ул минем гомерем буена күңелемдә бик изге кеше булып саклана. Аны мин дуамнан калдырмыйм. Аңа рәхмәтлемен. Турыш халкына рәхмәтлемен, халкыма рәхмәтлемен, табигатькә рәхмәтлемен, шушы матур табигатькә. Һәм безнең беренче укытучыларыбыз Хәсән абый белән Мәрьям апа шушы авылның менә бүгенге бәйрәмдә аларның да көче бар, алар да катнашадыр кебек. Чөнки талантлы балалары без монда. Мин кыз фамилиям Сафарова. Флюра Сафарова. Классташларыма, сабакташларыма, авылдашларыма, күрше-күләннәрмә, монда кайта бәйрәмгә кайта алмаганнарның һәммәсенә дә зур сәлам. Хәерле очрашулар насыйп булсын. Теләкләрем минем һәрберигә капкаларны афат какмасын, тәрәзәләрне такта капламасын, капласа тик гөлләр капласын. Шәһәргә дә күнегелде бугай. Авыл хәзер бары истәлек. Тик җанымда менә каз кычкыра. Кычкыра каз, куям сискәнеп. Харрас Әюп. Казлары да сирәк кычкыралар. Кычкыралар нидер искәреп. Авыл яме булган бала чага шау-шуларны киткән күтәреп. Табигаты калган нәкъ шул көе. Моңсуланып кое сөртмәсе. Авылаңлый микән балаларның данын ерак алып китәсен. Шул кечкенә ул бүләк иткән Мөҗәһиден, Наил, Харрасын менә бүген, нәкъ бүгенге көнне балаларын авыл барласын. Ташлап китмәгәннәр алар аны. Авыл киткән күңел түрләрендә, туган туфрак кадерләрен тоеп, менгән алар иҗат түрләренә. Улуг шәхес булып танылдылар, акладылар авыл өметләрен. Татар иле таный, данлый бүген эш күрсәткән Турыш егетләрен. Хәзер миңа ышанырлармы, ышанмаслармы юкмы?
Bütünlüğünü, etimenim kalgan birin soğuştan 5 bala bilen baba şu Urus yerin kutkarı için etey şu soğuşa gidip 5 balasını kaldırıp, birini kaldırıp soğuşta katlaştı. Ben şunun onuğa bulup, şuşunda gımır bakıyını Ermiyedegine buldum 2 yıl. Yanadan Ural'da okup çıktım. Şiroki profilli mekanikler kursunda. Yanadan şu enimini Bulatken sende kaçımkı kütertmedi. Şunu sakladım, şu rezerlike kaçtım. Başta matayista işledim. 4 türlü traktörde saban sürdüm, kultiledim. Tırmadım, şaştım. Eğirci yağı, şallı yağı, bügülme yağı kalmadı. Kayda başlama, kayda garuşu taşıp, şulaytıp, ömrüm şuşunda öttü. Benim ömrüm 89'ga жетуінің көп шағын saraylarını 80 yaşadın bana dedi. Benim buğunlarım köpler bara Siriya kettiler kabirlik kabul etken çağında. Öz ömrümde orak içmedim. Orakı şunu bir yartı içtin miken yok miken? Demek ki tartmadım, bir tartıp karadım. 29 yıl yazışı harrasının opası bilen birge ömür etip, büyük güne tırlıklar edirlep, korabalarını şöyle yaşadı. Bultır ol beni taşla gitti. Mene kaderge bir ödüm, anası malay, benim deyip indi, bilesidanı, malay benim bir güne olay. Haltırını yolda ayırıp da, onu şeye min barmadım. Olar semiyası bile kazandı. Hazır günde hoş kılıp yürüy. Olar da bir oy jarımlarga köp şağında koytu biteli. Kelin baladay beget balalar. Мен инде жай сайын бу төр шагына кайтып, монда минем әби, бабай бар заманында, бутыр әбием үлеп китте, моңарчык бабам үлеп китте. Әмма дә ләкин күңел бар бер тарта, бу минем бала чагым, төр шагылы, бу минем яшьлегем. Монда хәзердә бүген дә менә күрештек, бергә уйнап үскән, урамнарда бергә уйнап үскән. Элек балалар, хәзер апа-абыйлар булдылар, инде шулар белән күрештек. Әлбәттә инде моның матур шишмәләре, матур табигате, бала чак үзеннән үзе ниндидер бер шундый онытылмаслык уй-хисләр булып кала бит инде ул күңелдә. Аны бер нәрсә белән дә алыштырып булмый һәм монда кабат кайтып, моның тагын табигатына чумып, шуның тагын шул тик бала чакны искә төшерү үзе бер шундый bir яктан моңсу булса, икенче яктан шундый җанга бик рәхәт инде. Беренчедән, Түреш авылы әби бабам мине татарча сөйләшергә өйрәтте. Татар телен саклап калырга. Хәзер инде балаларыбызга җиткерәбез татар телен. Шулай бит. Анарызның туганнар белән бергә булу, бердәм булу, авылдашлар белән бергә булу, бердәм булу, аларның сөйенішләренә сөйенеп, кайгыларын бергә уртаклашып, алар белән бергә шулай гомер кичерүләре, барысы да мине шуңа Түреш авылы өйрәтте. Шуңа күрә монда бик рәхәтләнеп кайтабыз, туганнар белән очрашабыз, бергә булып, бердәм булып яшәргә менә шунда өйрәттем. Sağlanırga ovalım Türüşüm var. Onda yaşligimizleri yaşalgan turmuşum var. Oytup gilem Türüşüme mini basu yollarından. Jiller sehlem yollaysaman yaşligim yollarından. Oytup gilem Türüşüme mini basu yollarından. Jiller sehlem yollaysaman yaşligim yollarından. Şişme boylarına düşen susağanğa da tugel. Yaşligimizlere boylap kim ne der izli күңел.
yollardan Jiller sehlem yolu zaman Yaşlık kalgan yıllardan Koydup gilem duruşma Yine de asfalt yollardan Jiller sehlem yolu zaman Yaşlık kalgan yıllardan Oğlumla yaratamda Sağınamda yoksanam Mınar dolu yüreğime Aman kimdir yoksa aman Koydup gilem duruşuma Yine de asfalt yollardan Jiller sehlem yolu zaman Yaşlık kalgan yıllardan Koydup gilem duruşuma Yine de asfalt yollardan Jiller sehlem yolu zaman Yaşlık kalgan yıllardan Jiller sehlem yolu zaman Yaşlık kalgan yıllardan Yaşlık kalgan yıllardan